الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаху ва тааля хәмд сәнәбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булып җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түрәбездән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазына җыйган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгалә рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, альхамдулилла, менә вакытлар шулай узып бара. Инде безнең Рабигуль әүвәлдә ае килеп җитте. Ул нинди ай? Рабигуль әүвәл ае дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм туган ае. Һәм инде бүген безнең Рабигуль әүвәлнең 11 көне, иртәгә 12 көне. Һәм димәк, бүген безнең шул ахшам намазыннан соң 12 көннең кичәсе башлана, шул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм туган көннең кичәсе. Һәм инде менә без шул айда, шул көннәрдә, шул кичәләрдә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне искә төшереп, аның тормышын өйрәнеп, аның турында сөйләшеп, инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу дөньяга килүенә шатланып торабыз. Мәүлид кичәсе дигән сүз шул туган кичәсе, туган көннең кичәсе дигән сүз. Һәм Аллаһ Тәгалә Әнбия сүрәсенең 107 аятта әйтә: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин." Без сине ди дөньялар, галәмнәр өчен рәхмәт булып җибәрдек ди Аллаһ Тәгалә. Һәм Юнус сүрәсенең 58 нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул би фадлиллахи ва би рахматихи." Әйт ди аларга Аллаһ Тәгаләнең фазыйләте белән һәм Аллаһ Тәгаләнең аның рәхмәте белән. Һәм фазыйләте дигән сүз бу аяттә Коръән Кәрим дип аңлатыла. Һәм Аллаһ Тәгалә рәхмәте дигән сүз ул инде шул менә Аллаһ Тәгалә рәхмәт өчен җибәрде дип пәйгамбәрне, шул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дип аңлатыла менә бу аяттә. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, әмер итә безгә фәбизалика фәльяфраху. Һәм шул нәрсәләргә ди шатланыгыз ди. Үзегезнең шатлыгыгызны күрсәтегез ди. Коръәнгә һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә. Хуа хайру мимма яҗмаун. Менә шул шатлыгыгыз Коръән Кәрим булуы, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу дөньяга килүе бөтен менә сез җыйган малларга караганда да ди хәерлерәк Аллаһ Тәгалә. Хәерлерәк ди ул. Менә шул мизгел, менә бу көндә, бу айда пәйгамбәребез дөньяга килде, безгә Коръәнне ирештерде, үз мисалы белән, үз тормышы белән безгә күрсәтте, ничек Коръән буенча яшәргә. Менә шул шатлык ди хисе сез җыйган нәрсәгә караганда да хәерлерәк. Бөтен җыйган нәрсәгә, бөтен байлыкка, бөтен шул иләргә, машиналарга караганда, менә ул нәрсә хәерлерәк ди Аллаһ Тәгалә. Һәм инде җәмәгать без менә бу көннәрдә шулай безнең җәмгыятебездә менә бу айны искә алабыз. Менә бу кичәне искә алабыз ни өчен? Чөнки без ул нәрсәгә мохтаҗ. Чөнки без бүгенге көндә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне тиешле дәрәҗәдә яратмыйбыз. Аның тарихын, аның тормышын тиешле дәрәҗәдә белмибез. Бәлки кайбер татар җырчыларының, артистларның тормышын яхшырак та беләбез. Кашан өйләнде, ничә яшь, ничә тапкыр өйләнде, кем балалары бер артист турында сөйләп бирәбез. Шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм турында шундый шул ук әйберләрне сөйләсәк, хатының исеме, ничә тапкыр өйләнде, ничә баласы булды, баланың исемнәре ничек? Күбесенчә ул сорауларга җавап бирә алмыйбыз. Чөнки менә без шундый дәрәҗәдә. Кемдер әйтә, ә сәхабәләр вакытында, табигыннар вакытында ул андый нәрсәләр юк иде. Мәүлидләр, пәйгамбәрнең саллаллаһу алейһи вәсәлләмне искә алу, әйе, андый хәбәрләр юк. Чөнки пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә карата аларның ярату хисләре бик көчле иде. Алар андый теге сүзләргә менә Мәүлид кичәсе килде, Мәүлид ае башланды, мохтаҗ түгелләр иде. Алар пәйгамбәребез белән көне төне җаннары белән иде. Аны шул хәтле яраталар иде. Шул ук мисал пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вафат булгач, анда инде теге тавыш бит инде күтәрелде, вафат булды кеше, шунда Гумар мәчеттә булгач, шул аңар тавыш килеп җиткәч, нәрсә? Кылычын алды да һәм әйтте, кем миңа әйтә, пәйгамбәр вафат булды дип, шуны башын кисеп ташлыйм ди. Бу сүзне миңа әйтмәгез ди. Шундый мәгънәдә. Аннары Абу Бакр янына килеп, Абу Бакр аның янына килде дә Умар янына, шул аятларны укып, бу дөньядан бөтен кеше китүче дип, шундый мәгънәдә сүзләр әйтеп, Гумарны тынычландырды. Ләкин Гумар менә хәтта бу сүзгә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм вафат булды дип түзмәде. Кем миңа бу сүзне әйтә, шуны кылыч белән башын кисәм дип әйтте. Шул хәтле көчле яратты пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шул ук Биләл мисалы. Кайчан ул азанны әйтә башлады, азаннарны әйтте, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вафат булгач, азан әйтүдән туктады. Ни өчен? Чөнки азан әйтә башлый да, әшһәду алла илаһа иллаллаһ сүзен әйтә дә, әшһәду анна Мухаммадар Расулуллаһ дигән сүзне әйткәндә, мин шәһадәт бирәм, Мухаммад Аллаһтан илчесе дигән сүзне әйткәндә, үкереп-үкереп елый башлый иде. Шундый көчле елый иде, теге тавышы чыкмый иде. Чыгара алам, чыгара алмый иде. Бер-ике тапкыр әйтеп маташты да, аннары әйтте, юк, мин бүтән азанны әйтә алмыйм ди. Шул хәтле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм көчле яратты җәмәгать. Шуңа күрә менә бүгенге көндә без инде менә бу көннәрне билгеләп әйтеп куябыз, айларны билгеләп әйтеп куябыз. Ни өчен? Кешеләрнең бераз менә шул хисләрне, мәхәббәт хисләрен, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм карагата, карата игътибарны бераз теге зурайтыр өчен. Зурайтыр өчен. Ичмасам менә бу көннәрдә булса да, кешеләр бераз Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм турында күбрәк сөйләшсеннәр. Аны күбрәк искә алсыннар. Аның турында күбрәк китаплар укысыннар дип, шундый мәгънәдә инде менә бу көннәрне без билгелибез җәмәгать. Аны аерым теге бер гыйбадәт көне дип инде шундый бер э, пәйгамбәрне зурлый дигән көннәр түгел, ә асылда менә шул пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә карата инде ярату хисләрен э, уятыр өчен. Һәм инде җәмәгать ярату дигән сүз нинди мәгънәдә? Менә ничек ярату дигән әйбер күренергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә, Гыймран сүрәсендә, Кул 31 аятта, Кул ди, әйт аларга, Ин кунтум тухиббун Аллаһа фаттабиуни. Әгәр дә сез ди Аллаһ Тәгаләне яратсагыз, минем артымнан иярегез, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Минем артымнан иярегез, юхбибкумуллаһ. Сезне дә Аллаһ Тәгалә яратачак ди. Менә шул Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи вәсәлләм яратуны зурайтып, күбәйтеп, аның әсәре нәрсәдә булырга тиеш? Без Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм артыннан иярәбез. Ул инде тормышта ачык-ачыктан күренә. Менә ул мисаллар яшьләрдә, мәсәлән, бер шундый җырчымы, бер блогермы, шундый бер кеше чыга да, бер киемен киеп куя да, һәм шул ук аның артыннан ияргән кешеләр нишли? Безгә дә шундый кием кирәк. Шундый киемне сатып алалар. Чәчен бер зәңгәр төскә буяп куя да бу кеше, аның артыннан ияргән кешеләр без дә зәңгәр чәчкә, зәңгәр төскә чәчне буярга э, буясыбыз килә дип буяп куялар. Бөтенсен кабатлап торалар шул кеше артыннан. Ни өчен? Чөнки алар шул кешегә гашыйклар, гашыйклар. Алар аның артыннан ияргәннәр. Алар аны яраталар, аның аның эшләгән эшне бик теге хәерле хуплыйлар. Менә бу бик матур кием, менә бу зәңгәр бик матур чәч. Наколкалар ясасалар, наколкалар ясап куялар шуңар ияреп. Һәм менә безнең дә җәмәгать, менә без Пәйгамбәребезне саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яратабызмы, юкмы, шуннан күренергә тиеш. Без аның артыннан иярәбезме, юкмы? Аның сөннәтен үтәргә яратабызмы, юкмы? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ничек яшәгән белеп, менә шул ул яшәгән рәвешен тормышка кертергә тырышабызмы, юкмы, шуннан күренә җәмәгать. Менә шул эшне эшләп, без аннары Аллаһ Тәгаләнең яратуын дәрәҗәсенә ирешәбез. Минем артыннан иярегез, сезне дә Аллаһ Тәгалә яратачак, ди Аллаһ Тәгалә Коръәндә, Коръән Кәримдә әйтә шул аяттә. Ва ягфиру лакум зунубакум. Һәм Аллаһ Тәгалә сезне яратса, ди, сезнең гөнаһларыгызны гафу итә. Валлаху гафурур рахим. Һәм бу аятны ничек бетерә? Аллаһ Тәгалә гафу итүче һәм рахимле. Димәк, ни өчен менә Аллаһ Тәгалә бу исемне искә алды ахырдан, аятның ахырында? Теге Гафурур Рахим, Аллаһ Тәгалә гафу итүче, рахимле, димәк, бездән теге әллә ни күп зур эшләр соралмый. Бераз генә тырышсак та, бераз генә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәтенә якынаек дип эшләрне күбәйтсәк тә, Аллаһ Тәгалә инде гафу итүче. Бездә менә шул ният булырга тиеш, тырышу булырга тиеш, пәйгамбәребез сөннәтенә иярәбез дип. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәте буенча яшибез дип. Тормышыбызда бер мәсьәлә килеп чыкса, гаилә мәсьәләсе булсын, балалар мәсьәләсе булсын, эш мәсьәләсе булсын, бүтән бер күршеләр мәсьәләсе булсын, без инде күңелебездә туктале, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм мондый очракта да нәрсә эшли иде микән? Ул ничек бу мәсьәләне чишә иде микән? Ә, менә шулай икән, мин дә алайса шулай эшлим. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай эшләгәч, мин дә алайса шулай эшләргә тырышам. Бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәте дип, менә шулай тормышыбызны җәмәгать шундый дәрәҗәгә ирештерергә кирәк. Ул вакытта инде без чын мәгънәдә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм яратучы кешеләр булабыз. Менә ул мәүледләрнең, менә бу айларның искә алу максаты шунда. Аерым бер теге мәҗлис үткәреп кенә түгел, аерым бер зикерләр әйтү генә түгел. Кайчан кешеләр, мәсәлән, шул мәҗлискә җыелышалар да, һәм намаз укырга урыннары да юк, мәсәлән, билгеләп куймыйлар. Кич белән куяды җыялар кешеләрне, Мәүлид ае дип әйтеп куялар, Мәүлид кичәсе дип әйтеп куялар. Анда килгән катнашкан кешеләр намаз укырга урын таба алмыйлар аннары. Намаз вакыты килә дә, анда ахшам намазымы, кичкә таба булса, э, ястү намазымы, вакыт э, урыннары юк намаз укырга. Ул нинди мәгънәдә алайса андый кичә үткәрү, әгәр дә теге э, исеме бар, ә нәтиҗәсе намаз укырга торган урыннары юк мәсәлән. Менә ул нәрсә җәмәгать. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Коръәндә шулай ук әйтә, Әл-Әхзаб сүрәсендә 40 аятта, "Ма кана Мухаммадан аба ахадин". Пәйгамбәр ди Мухаммад сезгә ди, берегезнеке дә әтигез булмады ди. Бер туганыгыз, бер әтигез булмады ди. Мин риҗаликум. Валакин Расулуллаһ. Ләкин ди ул Аллаһ Тәгаләнең илчесе. Ва хатаман набиин. Һәм бөтен пәйгамбәрләргә, бөтен нәбиләргә караганда хатим теге ахыргы пичәт сугучы. Димәк, аның сүзе ахыргы шул дөньяның ахырына хәтле барачак. Кыямәт көне килгәнче хәтле барачак. Чөнки бүгенге көндә кайбер вакытларда шулай кешеләргә сөйләп китәсең, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм тормышы турында, аның сүзләре турында кеше әйтергә мөмкин, эй, бу инде элекке сүзләр. Бүгенге тормышка туры килми инде ул сүзләре дип. Без бүген современный тормышта яшибез. Шул ук исем сайлаганда, мәсәлән, әйтәсең, менә бу исем туры килми балага. Дин буенча дөрес түгел мәгънәсе. Менә матур исемнәр, теге э, Абдулла, Абдурахман дип сайларга кирәк дип әйтеп куйсаң, нәрсә дип әйтәләр? Бу не современный исемнәр. Безгә бер современный Радель, Ранель шундый исем кушасыбыз килә. Менә бу җәмәгать шул Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәтен танымау дигән сүз. Менә туры килми менә мондый исемнәр. Һәм андый мисаллар бик күп. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, аның сөннәте бу дөньяның ахырына хәтле. Кыямәт көне килгәнчә кадәр. Әйе, дөнья үзгәрә, тормыш үзгәрә, машиналар төзибез, өйләр төзибез. Ләкин җәмәгать кешенең нәфесе, кешенең табигате үзгәрми. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә торган сүзләр, аның сөннәте бөтен кешеләргә, бөтен вакытларга туры килә. Ва кана Аллаһу бикулли шәйин алима. Һәм Аллаһ Тәгалә ди һәрбер нәрсәне белеп тора ди. Ул сезгә мисал иттереп җибәрде пәйгамбәрне. Ә инде сез аның артыннан иярәсезме, юкмы, барасызмы, юкмы, Аллаһ Тәгалә аның турында белүче ди. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, Сәбә сүрәсенең 28 аятта: "Ва ма арсалнака илля кафатан линнас". Без сине ди, бөтен кешеләр өчен, бөтен шул дөньяда яшәгән кешеләр өчен бернинди искәрмәсез без сине җибәрдек, ди Аллаһ Тәгалә. Беркем әйтә алмый, юк, бу миңа туры килми аның сүзе. Юк, миңа туры килми аның эше. Юк, мин аны белән теге риза түгел дип кеше әйтә алмый. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, мин бөтен кешеләр өчен пәйгамбәрне җибәрдем ди. Ни өчен? Баширан ва назира. Баширан бер шатлыклы хәбәр китерер өчен. Менә иманлы булыгыз. Аллаһ Тәгалә кушкан нәрсәләрне эшләгез, тыйган нәрсәләрдән тыелыгыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәтен үтәгез, ул вакытта ди сез җәннәт кешеләреннән булырсыз. Җәннәткә керергә бик җиңел икәнлеген аңлатып, баширан хәбәр теге шатлык китерүче ди. Ва назиран, назиран дигән сүз кисәтүче. Ләкин ди гөнаһлардан ерак булыгыз. Нәфесебез безне һәр вакытта җәһәннәмгә тарта. Нәфесебез безгә һәр вакытта начарлык әмер итә, начарлыкка чакыра. Шуннан сакланыгыз дип нәзиран кисәтүче пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Валакинна аксаран наси ла ягъламун. Һәм Аллаһ Тәгалә бу аятны ничек бетерә? Ләкин дип кешеләрнең күбесе шуның турында белмиләр ди. Шуның турында фикерләмиләр ди. Алар уйлыйлар, менә бу дөнья шулай җиңелчә генә. Ничек сиңа ошый шулай яшисең дә, анда кыямәттә нәрсә булса, шушы булыр. Аллаһка тапшырган дип инде безнең шундый яраткан сүзебез бар татар халкыбызга. Шул гөнаһ турында бераз сөйләп китсәң, бераз кисәтә башласаң, менә бу эшләр эшләргә дөрес түгел, менә бу эшне ташлагыз. Нәрсә әйтеп куялар? Эй, Аллаһка тапшырган инде. Менә без шундый теге фикерләр белән тормышны алып барабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ярату белән түгел, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәте белән түгел, ә менә шулай үзебезгә нәрсә ошый эшләгән эшне эшлибез дә, гөнаһмы юкмы аның турында уйламыйбыз да, аннары шулай әйтеп куябыз, Аллаһка тапшырган. Алай гына җәмәгать Аллаһка тапшырып булмый. Аллаһка дөрес, дөрес тапшырырга кирәк. Башта гамәлен кылырга, башта тырышлыкны салырга, аннары гына инде сәбәп кылганнан соң Аллаһ Тәгаләгә тапшырабыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу аятны шулай бетерә, ләкин ди кешеләрнең күбесе аның турында белми ди. Менә шул сүзләр турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу дөньяга баширан ва назиран шатландыручы һәм кисәтүче булып килүен турында. Һәм инде җәмәгать безгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәтен өйрәнеп, аның юлына ияреп, инде Аллаһ Тәгалә каршында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәте безнең күңелебезгә кереп, теге Аллаһ э, каршында шулай ук инде безнең Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ярату хисләре тагында күбрәк булып торсын, җәмәгать. Баракаллаһу лана ва лакум фи Кур'анил азим, нафана ва иякум бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху